Яңы йылда бер-береңә матур бүләк тарату юлаһы бар. Гадәттә районда был көндө социаль объекттар сафка инә. Яңы йорттарга аскыстар тапшыру традициясе яшәп килә. Ошо көндәрдә төбәктә яшәүче етем балалар яңы йорт туйлаячак. Яшь гаиләләргә өй һатып алуга сертификаттар тапшырылды. Яшьләрнең шатлыгы менән безнең хәбәрчеләр дә уртаклашты. Торлак сертификаттары 15 яшь гаиләгә тапшырылды. Яңы ел алдыннан был мөгъҗиза һәммәк кабул ителде. Чөнки араларында был мөгъҗизаны 10 еллап көткәннәр дә бар. Был бүләкте һәр гаилә шатланып кабул итте. Без Баймак каласында яшәйбез. Бу сертификат алуга бик шатбыз. Алла бирһә, Баймак каласыннан бер үй алырга уйлайбыз. Ятөдөргә. 2010 елдан көттек. Һәм моны аларга насип булды. Bütün гаиләләрдә, яшь гаиләләрдә, сертификат алган гаиләләрдә, барлык Башкортстан гаиләһен без ошо якынлашып килгән яңы ел менән кайнар котлайбыз. Озын гомер, һаулык, бәхет, теләктәр тормышка ашсын. Яңы елда менә безнең одак көткән теләгебез тормышка ашты. Барыгызга ла шундай изге теләктәр. Ел адагында шатлыклы мәндәрде ата-әсәһез калып етем үткән яшьтәр дә кисерде. 20 кешегә яңа фатир аскыстары тапшырылды. 2007 елдан алып эшләп килгән был программала 269 ата-әсәһез калган етем балага торлак бирелгән. Шуныһы куаныслы, был юлы фатир аскысы алгандар арасында медицина университетында белем алучы яшьтәр дә бар. Улар белгес булып безнең районга кайтасак, кайһы бердәре район кала дәваханасында әле үк эшләп йөри. Был фатирда алуга бик шатмын. Мин 2017 елның 14 августынан алып, Баймак районының кала больницасында балалар табибы булып эшләйм. Яшь гаиләләрдә күптәренең торлак мәсьәләһе кискен тора. Торлак шарттарын яхшырту, йорт яки фатир һатып алу проблемаларын хәл итүне еңләтү өчен республикала бихисап программалар эшләй. Уның ярдәмендә байтак гаиләләр фатир алып тормыш шартларын яхшырта алды. Яңы елда яңы фатирлы булган яшьтәргә лә үз йортларында тулы гаилә булып яшәргә насип булһын дип теләйбез.